Моңарчы югалганнар да. Бу безнең исемнәр. Джейкоб койда. Белмим, нигә минем исемем анда язылган. Ул әйтмәде. Ул нәрсә тели? Миңа сине һәм Джекны гыйбадәтханәдән ераграк алып китәргә кирәк иде. Нәрсә? Нигә? Чөнки бер кем анда бара. Бик начар кем. Соң булганчы. Минем өчен соң. Яра койда. Мин тәртиптә. Сораганың өчен Ул рәхмәт. койда. Ул Догенны үтергән. Шуңа ул безнең белән бармас дип уйлыйм. Доген ул кем? Ул гыйбадәтханәдә баш иде. Кылмачны да Сәйет үтергән. Чынлапмы? Ул канлы хәнҗәр белән аларның мәетләре өстендә басып торды. Гыйбадәтханәдә имин булачак диде. Миңа шулай диделәр. Бәлки алайса яр буена. Яр буена? Локны җирләгән урынга. Алар яшәгән җиргә. Анда су бар. Һәм урында таныш. Яхшырак уйларыгыз бармы? Юк, ярга барабыз. Безгә анда тизрәк. Нәкъ бу утрауда барсы да үзгәрде. Барсы да анда аңлашылды. Эльба. Нәкъ шунда Наполеонны иң авыр сынау көткән. Чөнки аның өчен сөргеннән дә начаррак нәрсә бар иде. Аны борчыган нәрсә идарәне югалту. Әйе, аның император исеме калды. Ләкин идарәсез аның мәгънәсе юк иде. Идарәсез үлсә дә була иде. Онытмагыз, иртәгә 5 һәм 6 параграф. Директор әфәнде, хәерле иртә. Әйдәгез минем белән. Лайнус, графикта үзгәрешләр бар. Бүген сез тәртипсез укучылар белән утырасыз. Нәрсә? Гомумән алганда атна буе. Бюджет экономиясе. Бу хезмәт хакыгыз киммәсен өчен. Кемгәдер икеләтә юк булачак әле. Ләкин бүген минем тарихчылар түгәрәге. Сезнең түгәрәккә 5 бала йөри. Алар түзәр. Без кызыксынучыларны хупларга тиеш түгелме? Сез бу түгәрәкне үзегез өчен уйлап таптыгыз. Хәзерге вакытта сез тәртипсез балаларга күбрәк кирәк. Аңлаганыгыз өчен рәхмәт, Лайнус. Чынлыкта мин доктор Лайнус. Шайтан алгыры. Булды, күлмәгем бетте. Лесли, нәрсә булды? Формальдигид. Формальдигид булды. Аны ничек чыгарга беләсеңме? Берничек тә, тик минем алъяпкычларым булса иде. Балалар ахмаклыгы өчен миңа кибеткә барып күлмәк аласы булмас иде. Бюджетны кысалар. Табигать белеме өчен акча бүлеп бирү авырмы икән? Минем лабораториядә 50нче елдагы җиһазлар. Нигә шулай? Директор Рейнольдс администратор, ул укытучы түгел. Ул урта мәктәп системасы нәрсә икән онытты. 2 тиенгә җәй көне эшләү, аңа искә төшерәм әле. Юк, балалар турында кайгырту. Шуңа дип без эшлибез. Әйдә, хыяллан. Беләм, син күптән бирештең. Ләкин мин әле юк. Алайса, сезнең директор буласыгыз килмиме? Алмаш укытучы әйтте. Мин ничек директор була алам? Сез мәктәп һәм укучылар турында борчыласыз. Сезнең директорга барыбер булса, бәлки нәрсәдер үзгәртергә кирәктер. Яхшы сүзләр өчен рәхмәт, ләкин мине кем тыңлар? Мин тыңлыйм. Бу нинди кара нәрсә иде? Бу нәрсә аның дусларын сын янында үтерде. Джейкобны дамы, әйеме? Әлбәттә, Джейкобны да. Әлбәттә. Син Майлз, әйеме? Майлз Стром, син үлгәннәр белән аралашасың. Алай ук түгел. Мин аларның ничек үлгәннәрен әйтә алам. Аларның үлгәнче соңгы уйларын сизә алам. Ләкин мәйет янында. Бу Джейкобтан калган нәрсә. Әйт әле, Майлз. Ул ничек үлгән?